Хайырлы көн Татарстан, исәнмесез кадерле телевизор караучылар. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме һәр барчагызга күтәренке, кәеф һәм матур уңышлы көн телибез. Календарь битендә 12 октябрь, чәршәмбе көн. Бу көн тарихта нинди вакыйгалар белән истәлекле? Бергәләп барлык. 12 октябрь бөтен дөнья артритка каршы көрәшү көне. 1996 елдан бирле үткәрелүче бу истәлекле көн бөтен дөнья сәламәтлек саклау оешмасы инициативасы белән уза. Бу көннең төп максаты киң җәмәгатьчелекнең игътибарын ревматологик авырулар проблемасына җәлеп итү, артритлар турында хәбәрдарлыкны арттыру. 1964 елның 12 октябрендә Байконур космодромында тарихи вакыйга була. 3 урынлы Восход-1 корабы скафандрсыз очыш ясый. Ел сайын 12 октябрьдә Россиядә кадрлар хезмәткәре көне билгеләп үтелә. Бу оешмалардагы кадрлар бүлеге хезмәткәрләренең рәсми булмаган һөнәри бәйрәме итеп кабул ителгән. Республикабызда эшче яшьләр арасында үткәрелүче безнең заман иҗат фестивале башланып китте. Быелгы юбилей фестиваленә 1000нән артык катнашучы гариза биргән. Сайлап алу турлары Әлимәт, Түбән Кама шәһәрләрендә инде узды, чиратта Казан. Быелгы фестивальнең үткәрелү үзенчәлекләре нәрсәдән гыйбарәт? Бу турыда студиябыз кунагы. Безнең заман иҗат фестивале катнашучысы, Мамадыш районы мәгариф бүлеге командасы капитаны Эльмира Әхмәтова белән әңгәмә корырбыз. Эльмира, исәнмесез, хәерле көн. Хәерле иртәләр. Эльмира, без беләбез, сез инде менә үзегезнең командагыз белән 10 ел дәвамында безнең заман иҗат фестивалендә катнашып киләсез икән, әйеме? Бу әлбәттә зур күрсәткеч миңа калса. Шулай, әлбәттә, без инде үзебезне уйнап кына фестивальнең ветераннары дип атыйбыз. Бик дөрес әйттегез, саныйсыз, әйе. Чыннан да инде 10 ел буе катнашу бу бик зур эш. Беренче чиратта, чөнки инде сәхнәгә шак номерларны әзерләү ул бик катлаулы. Ләкин менә без шушы фестиваль белән 10 ел булуыбыз белән бик нык горурланабыз. 10 ел дәвамында әлбәттә инде сез зур чыныгу алгансыздыр, чөнки бу инде теге беренче елдагы катнашу кебек түгелдер. Хәзер инде барысына белеп, төгәл итеп үтә башлыйсыз. Ә менә шушы 10 ел дәвамында Гран-при исеменә лаек булган чакларыгыз булдымы? Юк, кызганычка каршы, без бит инде бюджет учреждениесе дип әйтик, районнан килгән команда, шундый зур КАМАЗ, Аммоний, Түбән Каманың Нижнекамск нефтехим командалары белән бер рәттән чыгыш ясыйбыз сәхнәдә. Алар белән бер баскычта булып беренче урын алу да бу безгә инде Гран-при алган кебек хис итәбез без үзебезне. Димәк, беренче урын булды. Инде менә 5 ел рәттән беренче урынны бирмәскә тырышабыз. Субханалла. Быел да бирмәгез. Быел инде менә Түбән Кама шәһәрендә узган ярымфиналда беренче урынны алып кайттык, Аллага шөкер. Хәзер инде бөтен көчне туплап Казанга суперфиналга әзерләнәбез. Әйе, барасыз, бик яхшы. Эльмира, менә 10 ел дип сөйлибез, без әйе чынлап зур юбилей быел безнең заман иҗат фестиваленә. Менә шушы 10 ел дәвамында фестиваль нинди үзгәрешләр кичерде? Моны бәлки оештыручылар күбрәк белә торганнардыр. Ләкин инде сез менә ел сайын катнашучы буларак моны ничек күз алыйсыз? Менә инде катнашучы күзлегеннән алганда, чыннан да инде менә үзебезнең команданы гына алсак, беренче елда без сәхнәгә чыкканда, без бит нинди фестиваль микән бу? Әйдәгез барып карыйк әле. Бәлки бу безгә ошап китер дип кенә уйнап кына барган идек беренче елны. Һәм менә беренче елларда катнашучыларны җыялар иде балалар лагерьларында бергәләшеп, без анда 2шәр көн шунда яшәп, шунда чыгыш ясап, без инде үзебезнең Түбән Кама Чайка лагерендә булдык. Анда атмосфера башкачарак иде. Һәм инде менә номерларының сыйфаты әйтергә кирәк, елдан ел ныгая, яхшылана. Беренче ел куйган номерларыбызны карыйбыз да команда белән җыелып. Без шулай торып чыгыш ясый алдык микән дип әйтеп куябыз. Һәм инде менә монда безнең арабыз дип әйтик инде. Алар бездән күпкә бер башка һәрвакыт үстен. Тәҗрибәлерәк, алар инде теге зур-зур компаниялар бит инде, анда яшьләр дә күбрәк. Алардан без үрнәк алабыз. Аларга ошысы килә. Инде менә Аллага шөкер, хәзер аларның баскычына менеп җиттек. Аларга хәзер бер дә генә фуру куймыйбыз. Алар белән бер рәттән матур итеп, нык итеп дип әйтик, сәхнәдә хәзер чыгыш ясыйбыз, Аллага шөкер. Хәзер инде бергәләшеп чыгыш ясый торган 15 кешедән торган ныклы команда бар. Беренче елны барганда без 6
6 гына идек. Инде беренче ел барган кешеләрдән менә мин, бездә әле җырчы егетебез Илмир Самигуллин бар. Без инде бер елны да калдырмыйча фестивальгә тугрылыклы булып калып, менә фестиваль белән бергә атлыйбыз, алга таба барабыз. Һәм әйтергә кирәк, менә монда беләсезме, иң зур фестивальнең җиңүе нәтиҗәсе дип әйтик. Бу менә безнең команданың гына дус булуы түгел. Менә без барлык башка шәһәрләрдән килгән командалар белән дә бер-беребезне менә конкурент итеп кенә күрмибез. Без дуслар. Без чыннан да менә шундый зур бер иҗади гаилә. Инде бу бит инде аралашу, ниндидер элемтәләр урнаштыру. Әлбәттә. Фестиваль беткәч тә без араларны суытмыйбыз, бер-беребезгә кунакка йөрешәбез, бер-беребез белән теге бәләкәй фестивальләр дип атыйбыз инде без аны. Бер чыгабыз Мамадышка, бөтенебез бергә җыелышып, бер чыгабыз Түбән Камага, Яшел Үзәнгә, шулайтыр бер-беребезгә кунакка да йөрешәбез. Менә бит бу яклары мин бердә белмидер, теге уйлыйдыр фестиваль бетә һәм шуның белән инде командалар таралышалар да. Бу инде менә фестивальның иң зур җиңүе дип уйлыйм мин, яшьләр бер-берсенә аралашалар. Тагын бер бик зур яхшы ягы, ул да булса яңа гаиләләр. Фестивальдә танышалар. Менә безнең үзебезнең командада дагы шәхсән шушы фестивальдә танышып, бергә кавышып, гаилә корып, бүген инде матур гына кызларын үстереп киләләр алар. Безнең андый гаиләләр күп, дөресен генә әйткәндә. Фестивальдә танышып, алга таба аралашып, гаилә булдырып, менә безнең үзебезнең командада гына әле бер көн шутлап утырган идек, теге ахырына чыга алмадык. 18 бала гына, менә 10 ел эчендә 18 бала алып кайтып командадагылар, аларны шушы сәхнәдә үстереп, алар безнең менә шундый вакыттан ук фестивальгә барып, йөреп, безнең белән гастрольләрдә йөреп, үсә торган балаларыбыз бар. Димәк инде безнең менә бу фестивальнең дәвамы бар дип әйтәсем килә. Чөнки бу балалар шушыны күреп үсәләр бит. Алар аннары без аларны үстереп җиткергәч, башта созвездиягә җибәрәчәкбез. Аннары инде безнең заманга ала бирсә. Димәк, безнең заман иҗат фестивале башланганда ул бик изге уй-ният белән башланып киткән. Шуннан да менә бу идея өчен инде менә Дмитрий Александровичка бик зур рәхмәт, һәм инде беренче чиратта рәхмәт президентыбызга Рөстәм Нургалиевичка, чөнки инде ул менә шушы идеяны барлап алып, аның ярдәме белән үздерә ала әлеге фестиваль. Һәм менә тагын бер зур рәхмәт, әлбәттә инде менә үзебезнең район башлыгы Анатолий Петровичка һәм башка предприятиеләрнең җитәкчеләренә, чөнки җитәкче җибәрми икән сине әзерләп, ул сиңа матди ярдәм күрсәтми икән, син анда барып җитә алмаячаксың. Чөнки инде менә номерларны сәхнәгә куер өчен костюм кирәк, фонограмма кирәк, юлга акча кирәк, ашатырга кирәк, эшертергә кирәк, барысы да кирәк. Һәм әлбәттә җитәкче сине әйдәгез, барыгыз, мин булышам дип әйтмәсә, кызганычка каршы андый командалар бар, фестивальгә барып җитә алмаган. Быелгы фестивальгә нәрсә әзерләдегез? Быелгы фестивальгә без аерым дулкынлану белән әзерләндек, чөнки инде юбилей ел, безнең өчен дә бик зур дата. Без инде менә фестиваль беткәннән соң да үзебезнең команда белән фестивальдә катнашканда безнең вокаль хореографик ансамблебез барлыкка килде. Аның исеме Ихлас дип атала, аңа инде 7 ел. Һәм менә без быел фестиваль тәмамланганнан соң инде үзебезнең отчет концертыбызны булдырырбыз дип торабыз, Алла бирсә, барлык кунакларны, барлык районнарны чакырып, матур итеп Мамадыш төбәгендә концерт әзерләргә җыенабыз. Инде безнең концерт номерларына килгәндә, вокал ансамбльләр номинациясендә без быел патриотик җырларга булдык. Татарстан дип атала ул, һәм без менә Түбән Кама шәһәрендәге гала концертны ачып җибәрдек. Бик матур җырыбыз белән вокал соло номинациясендә әйткәнчә инде Илмир Самигуллин дигән матур егетебез бар безнең, ул Имәннәр Шаулый дигән халык җырын искә төшереп, без менә күп номерларда элеккерәк әйберләрне тартып чыгарып, аларны сәхнәгә чыгарасыбыз килә. Менә теге елны да Өмә көе дигән матур керәшен халык җыры җырладык без. Ул безнең менә якташыбыз Диана Мишкинаның беренче башкарган җыры, аны ишетеп, минем сәхнәгә чыгарасым килде. Хореография номинациясендә без бик матур Самара татарлары биюе, Ярмәк вагын башкардык. Тагын әле вокал соло номинациясендә безнең Лилия Галиева дигән җырчыбыз бар, ул Юность моя дигән нык патриотик җыр җырлады инде. Һәм Минута славы. Менә бу иң авыр номинация. Чөнки монда жюрины ничек шаккаттырырга икән дип без баш ваттык. Теге елны безнең Минута славы бик йолдызлык мизгеле бик яхшы килеп чыккан иде. Без быел аның дәвамын ясарга булдык һәм ул безнең шундый КВН шарак дип әйтик инде. Район башлыгыбызның кабинетында кышкы
олимпиадаға 2026 елдағы олимпиада Мамадыш шәһәрендә узачак икән дигән хәбәр килеп, шуңа әзерлекне күрсәттек без. Ой, бик күресебез килә инде безнең дә бу. Моны әлбәттә инде без Казан шәһәрендә узачак сайлап алу турларында күрә алачакбыз. Һәм суперфиналда анысы кайчан булачак икән? 4-5 ноябрь көнне булачак суперфинал, 6 ноябрь көнне инде безнең пирамида концертлар залында репетиция булачак. Һәм инде иң бөтен кешенең көтеп алган вакыйгасы пирамида концертлар залында гала-концерт 7 ноябрьдә булачак. Бу сәхнәгә инде күпләребез бик кызыгып, менә шунда эләгәсе килү өчен генә, урын өчен дә түгел, менә шунда эләгәсе килү өчен генә булса да катнаша. Рухны тыю өчен булса да, әйе. Бик рәхмәт Эльмира, бүгенге иртәгезне безнең белән башлап, шундый канатланып безнең заман иҗат фестивале турында сөйләгәнегез өчен без инде сезгә, сезнең командагызга дип әйтергә кирәк, зурдан-зур уңышлар телибез. Бик зур рәхмәт сезгә. Быел да беләсезме, беренче урында гына тукталып калмыйча, гран-при алырга язсын сезгә иң мөһиме. Амин, шулай булсын. Инде фестивальдә катнашып карамаган кешеләргә мин әлбәттә катнашырга тәкъдим итәм. Бер катнашсалар, алар башка бу фестивальдән китә алмаячаклар. Бик яхшы. Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында Татарстанның халык артисты Фирая Әкбәрованың 70 яшьлек юбилей кичәсе узды. Актриса кичәдә әлбәттә инде үзенең язмышындагы истәлекле вакыйгалар турында сөйләде. Безнең иҗат төркеме дә әлеге кичәдә булып кайтты. Әлегедәй хәтерлим. Мин яшь чакта озын буйлы, төз гәүдәле, матур кызлым. Сәхнәдә ул уйнамый, ә яши. Табигый, һәр вакыт үзе булып калучы Фирая апа Әкбәрова. Бар гомерен багышлаган театрда, яраткан сәхнәсендә ул бүген йолдыз. Аллага шөкер, шушы яшемә җиттем дим. Аллага шөкер, әле исән сау дим. Аллага шөкер, әле эшләп йөрим. Мине яраткан тамашачым бар дим. Минем хәзер иң бәхетле чорым ди Татарстанның халык артисты Фирая Әкбәрова бәхетле елмаеп. Әмма тормышта аңа ачысын да күп күрергә туры килгән. Мин синең тәби йөреп киткәннәреңне дә, телең ачылганын да күрмәдем. 5 ел буена тамагымда бер төйөр торды. Тамагымнан ризык үтмәде дип сөйли торган иде. Фирая апаның бәхетле көннәреннән берсе Казан театр училищесын тәмамлаганнан соң Камал театрына эшкә килү. Бала чагыннан хыялланган театрга артист булып килү бит ул. Миннән сораганнар икән, кайсы театрга барасың килә дип. Мин инде булай. Камалга билгеле дип әйткәнмен. Мин аны үзем хәтерләйм. Әмма ләкин ал комиссияда шагыйрь Ринат Харис булган икән. Минем әрсезлегемә шапкатып, ул шуны исендә калдырган. Тәбәнәк буйлы булгангамы аңа еш кына малайлар ролен ышанып тапшыра торган булалар. Хәзер исә ул театрның алыштырылсыз әбисе. 60 ел гомер. Ул бит һәр кем сокланып вакыт. Менә әйтегез, ничек шул гомер эчендә бер-береңә кызык булып калыр. Ә иң мөһиме, мәхәббәтне ничек югалтмаска. Сәбәттә, апабыз сирендә, adi нәрсәләрне ул телгә ста. Ярак, артык сәдикә күтүп сине балайса. Иң беренче чиратта бер-береңә хөрмәт булыр. Паша! Оялда. Иргә хөрмәт булырга тиеш. Фирая Әкбәрованың спектакльләргә еш киләбез, күп еллар киләбез. Аның рольләрен күрәбез, һәр вакытта истә кала. Минем җырчы буларак та, актриса буларак та аны бик хөрмәт итәм. Аны рольләре шундый халыкча, күңелгә менә җылылык бирә. Үзенең йөзе шуның хәтле менә күңелгә инде бик ятып тора. Яратам, шуңа күрә килдем.
Televizordan da ko'rib mana prema qarab tuya olmadim men haqir. Yaşırak vakitte anın rolleri bir yok idi. Min aytadirim, yarar, düz sin feraya. Ulg'ayg'ash zo'r gurlarga gurlasin ali sindi. Mana shu shakilni ko'riga keldim men. Shuning uchun suyunib o'tiraman. Suyunib keldi, shu hali yaratib, yaratamiz biz uni. Hürmet edemiz. Кемнән генә сорасаң да, Фирая апа турында озаклап сөйлиләр, якты истәлекләр белән бүлешәләр һәм аңа озын гомер, саулык, сәламәтлек, Камал театрында матур иҗат юлы телиләр. Барбы шундый кешеләр менә Фирая апаны күрсәң, елмаясы килә. Янидер шундый яхшы энергетикалык шул Фирая апа. Сау сәламәт булсын һәм юбилей белән аны. Бер караганда уйный да кебек, шул ук вакытта уйнамый да кебек. Менә үзенең тегенен, халатын, үзенең тышкы фикерләрен, уйларын менә шул һәрбер образда җиткерә. Фирая апа ул бик эшчән. Яше дә бар бит инде. Текстлары күп булса да барыбер гел әзер килә. Яшьләргә гел үрнәк булып тора. Аннары ул бик шаярга ярата, анекдотлар сөйли. Роль артыннан рольләр булсын. Мондый бәйрәмнәр әле тагын өстәлеп торсын. Аңа бәхетле, дәрәҗәле гомерләр теләп калам. Бүгенге шулар иде, без сезнең белән саубулашабыз. Исән-имин булыгыз. Dostlarım, bägirlerim, dostlarım, bägirlerim.